Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Татарстанда коронавирустан тагын 2 кеше вафат, алар кайсы шәһәрләрдән? Кыйыну сезоны башланганнан бирле республика сулыкларында 47 кеше вафат, гражданнарның сәламәтлеген кем сакларга тиеш? Курбан гаете якынлашып килә. Шоулда бу бәйрәмгә әзерлек ничек бара, Эльвина Андрова белеште. Республикада COVID-19 вирусы курбандарының саны 41-ге җитте. 17 июль көнне Алабуга районында яшәүче 76 яшьлек ир-ат вафат булган. Пациент коронавирус инфекциясе һәм 2 яклы пневмониядән җәфа чиккән. Тагын бер үлем очрагы Казанда теркәлгән. 27 июль көнне 70 яшьлек хатын-кыз 2 яклы полисегментар пневмонияның авыр формасыннан дәваланган. 2 пациентның да хроник авырулары булган. Соңгы тәүлектә Татарстанда 30 кеше коронавирус белән авырган. Шуларның берсе шәһәрдәшебез. Алдагы җомгада мөселманнар өчен иң мөһим көннәрнең берсе Корбан бәйрәме булачак. Ләкин 2020 ел пандемия белән бәйле рәвештә һәр өлкәгә яңалык кертте. Мәсәлән, үзәкләштерелгән Корбан чалу быел булмаячак. Хезмәттәшем Эльвина Андрова шәһәрнең имам мөхтәсибе белән очрашып бәйрәмгә әзерлек турында белде. Ураза гаетен зурлап уздырып булмады. Курбан бәйрәменә чикләүләр ниһаять йомшартылды, ди Әлфәс хәзрәт. Курбан гаетен мәчетләрдә үткәрергә ниятлиләр, ләкин берничә шарт булачак. Һәркем маска, перчатка һәм шәхси намазлык белән килергә тиеш була. Иртәнге сәгать 3:45 безнең вагаз белән башланып китә. Аллаһ насыйп итсә, аннан соң инде 25 ярты сәгатьтән соң безнең гает намазы хутбә шулай инде дуа кылып, инде мәчеттә тәмам итәбез. Инде 4:30-да 2-5 яртыда безнең инде Корбаннарны чала башларга рөхсәт була. Яңгыр булмаса, намазларны урамда үткәрергә планлаштыралар. Роспотребнадзор таләпләре буенча һәр кешегә 4 квадрат метр мәйдан булырга тиеш. Ул очракта мәчет эченә керә алучылар саны бик әз булачак. Шуңа күрә хәзер мәчетләр территорияләрендә бәйрәмгә әзерлек бара. Ширәм чабалар социаль дистанция үтәр өчен махсус билгеләр урнаштыралар. Ел саен меңнәгән кеше Сидоровка бистәсендә үзәкләштергән Корбан чалу урынына җыела иде. Ләкин быел пандемия белән бәйле рәвештә бу тыела. Шәһәр мөхтәсибәте хәбәр иткәнчә, быел Корбаннарны махсус мал суyu урыннарында яки шәхси фермаларда гына чалырга ярый. Әгәр мал сатучы яки чалучы телефоннары кирәк булса, алар һәр вакыт мәчетләрдә бар. Эльвина Андрова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, татарстанлыларны өстәмә ял көтә. Ул Корбан гаете уңаеннан алдагы җомга 31 июль көнне булачак. Моннан тыш бәйрәм алдыннан 30 июльдә кыскартылган эш көне булачак. Аның озынлыгы 1 сәгатькә кыскарачак. Россиянең үзәк сайлау комиссиясе сайлауларны оештыру буенча фикер алышуларга нукта куйды. Шулай итеп, 13 сентябрьдә Татарстан Республикасы президентын сайлауда алдан тавыш бирү тәртибе турында карар кабул ителде. Сайлау 3 көн дәвамында булачак, 11, 12, 13 сентябрьдә. Тавыш бирүнең төп көне 13 сентябрьгә билгеләнгән. Июльдә берничә көнгә сузылган сайлау кампаниясының уңай нәтиҗә күрсәтүе бу карарга этәргеч булып тора. Узган атнада Татарстан сулыкларында 4 кеше һәлак булган. Шул исәптән 2 бала, 2 кеше коткарылган. Аннан алдагы атнада 14 кеше үлгән, алар арасында 3 бала. Кыйыну сезоны башланганнан бирле республикада 47 кеше, шул исәптән 7 бала батып үлгән. Бу хакта Татарстан хөкүмәте йортында узган киңәшмәдә Ирек Кадамов хәбәр итте. Су объектларында куркынычсызлык кагыйдәләре турында мәгълүматны халыкка җиткерү, шулай ук беренче ярдәм күрсәтү буенча өстәмә чаралар күрелгән. Кешеләр үлеменә бәйле вазгыятны томырдан үзгәртә алмыйбыз, ләкин уңай якка үсеш күренә. Бары тик уртак көч белән генә куелган бурычны үтәрбез. Шулай ук ата-аналар һәм балалар белән профилактик эшләүгә аерым игътибар бирүегезне сорыйм, дип тәмамланды чыгышын Ирек Кадамов. Рөстәм Миңнеханов чираттагы тапкыр муниципаль берәмлекләр башлыкларын су объектларында кешеләр иминлеген тәэмин итү өчен җаваплы булырга чакырды. Это наша недоработка. Если кого-то потеряли или какие-то проблемы, мы как органы власти, республиканские, федеральные, муниципальные, муниципальные – это как бы ваша территория. Надо обеспечить вопросы безопасности граждан.
2 августта елімізде хауа десант ғаскерлері ұйышуға 90 ел толыны белгілеп өтішеклер. Юбилей датасына десантшылар бірлігінің жирлі бүлікшесі бұл ғаскерлеріні бұлдырушы Василий Маргеловқа хайкел қояшақ. Монумент янында парашют гүмбәзі һәм танка қаршы асу илі жейді жайланмасы барлыққа келешек. Толырақ мәғлумет хабаршыбыз материалында. Василий Филиппович Маргелов, Советлар Союзы героя генерал, Россия хауа десант ғаскерлерін ұйыштырушы. Оның құрметіне Россияның күпкіне шәһәрләрендә һәм бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләрендә урамнар оталды. Василий Маргеловка һәйкәлләр инде 15-тән артык шәһәрдә урнаштырылган. Хәзер аның бюсты Шоулда да барлыкка киләчәк. Аны машина төзелеше урамда Юхиди бүлеге каршында урнаштырачаклар. В данном проекте участвовало не так много, как мы хотели бы участвовать. Буквально 50 человек из тысячного коллектива десантников нашего города. Все сколько могли, помогли. Кто какую сумму мог, тот столько дал. В общем, собрали мы не больше 200 тысяч рублей, на которые были изготовлены, соответственно, заказан монумент Маргелову. Һәйкәл 1 метрлы бюст һәм 1 метрда 90 сантиметрлы постаменттан тора. Гомуми авырлыгы 2300 килограмм тәшкил итә. Оештыручылар аны Краснодар краеннан заказ белән кайтарткан. Монтаж эшләре 28 июльдә башланды. Һәйкәл янында парашют гүмбәзе һәм десантчылар реставрацияләгән асу 57 җайланмасы барлыкка киләчәк. Десантчылар шәһәрдә истәлекле урын барлыкка килүгә бик шат. Алар анда үзләренең һөнәри бәйрәмнәре вакытында җыела алачак. Я очень счастлив. Я этого ждал давно. У меня внуки каждый год ездят, внучки вот. В этом году правнук даже приедет. Даже в магазин заходил, там тельняшки продают. Ну, сын десантника. Я говорю, правнук десантника есть у вас такой? Тогда, говорит, десантников не было. Я говорю, как не было? Вот я есть. Оештыручылар сүзләренә караганда, монумент урнаштырылачак участокта төрле гаскәрләр парк урнашырга мөмкин. Янәшәдә генә Ватан сугышчыларына мемориал бар. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бұл сізге жеткересі соңғы мәғліметі біз еді. Мен Роза Хабибуллина сіздің білән сау болашам. Иқтибарғыз үшін рахмет. Центр медицинских справок. Медосмотры без очередей. 205-342. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.